Алдагы кытлау хатын без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. Бүген үзенең матур, юбилейлы туган көнен мөхтәрәм якташыбыз каршылый. Аңа багышланган кытлау хатын укып китәм. Әлеге язмада шундый юллар бар. Абушаев Равил Кәлимулла улы 1954 елның 15 декабрендә Кәлимулла Рызванович белән Мөнирә Исхаковнаның гаиләсендә беренче балалары булып дөньяга килә. Равил абыебыз әти-әниебезнең иң тырыш булышчылары булып үсә. Ул олы булганга безне 3 сеңлесен, бер энесен тәрбияләргә аларга ярдәм итә. Билгеле булганча, бөтен авырлыклар гадәттәгечә тормышта өлкән балаларга төшә. Абыебыз 10нчы сыйныфны тәмамлап, Дасафта укый. Аннары армияга китә. 2 ел Советлар Союзына тугрылыклы калып, хәрби хезмәтен үтәп кайта. Шуннан соң әтиебез янында Иске Кулатка совхозында хезмәт итә башлый. 1979 елны 9 ноябрьдә Иске Кулатканың иң матур кызын очратып, Ахметова Рәшидә Абдулхаковнага әйләнә. Рәшидә апабыз безгә шул көннән бирле олы апабыз булды. Бүгенге көндә аларның 2 кызы, Әлфия белән Гөлшат. Алар тормышта инде. 3 оныклары якыннарыбызны куандырып, сөендереп кенә торалар. Балалары еракта яшәсә дә, көн сайын әти-әниләренең хәлләрен белеп яшиләр. Без бүген абыебыз Равил Кәлимулловичны, апабыз Рәшидә Абдулхаковнаны олы юбилейлары белән котлыйбыз. Чөнки аларның туган көннәре дә янәшә. Абыебызныкы 15 декабрьдә, апабызныкы иншалла 1 январьда булачак. Кадерлеләребез, матур гомер бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Раббым тагын да олырак юбилейлар каршыларга язсын. Бала-аныклар хәсрәте күрергә язмасын. Гомерләрегез тигез булсын. Бүгенгедәй сезнең өчен шатланып, сездән үрнәк алып, киңәшләрегезне тыңлап, алда да бердәмлектә яшик. Якыннарның бәйрәмнәре, килдек табын артына. Сезнең белән бергә бүген нибар җиһан шатлана. Гомерләрнең күзләренә 2 аяк сузасыз. Шөкер Алла, бигрәк матур тормышларны узасыз. Булдырдыгыз барысында, авырсынып тормыша. Шәшкәдәй гүзәл булыгыз, яшәгез тик сулмыша. Без телибез сезгә бәхет, иманлы картлык килсен. Раббым сезгә кызганмыша, җитәрлек саулык бирсен. Иң изге теләкләр белән сеңлегез Расимә, киявегез Марс, энегез Рушан, киленегез Гөлфия, Ринат, Мәрьям, Расим, Гүзәл, барысы да гаиләләре, бала, аныклары белән. Хөрмәтле юбилярлар, чын күңелдән без дә бар теләкләргә кушылып, сезгә бары бәхет телибез. Алдагы җырны сезгә багышлыйбыз. Ашыкма, үтмәсин, сабыр ит аз гына. Яшьлек ул ярату, ил тоташ назгына. Зәп-зәңгәр күзләрне күрмичә үтмәсин. Ашыкма, яшь гомер әйтмичә китмәсин. Яшь гомер, яшьлегем үтмәше, ялкынга син ташлап китмәше. Йөрәкне яралап гомергә телгәләп әрнетеп үтмәше. Яшь гомер, яшьлегем үтмәше, ялкынга син ташлап китмәше. Йөрәкне яралап гомергә телгәләп әрнетеп үтмәше. Кая дип ярсынып, ашкына сыңгыныр. Яшьлектән китмәсен, яшьнәсен, яшь күңел. Гомерләр тавыннан карыйбыз моңаеп. Китмик без яшьлектән, яшик гел елмаеп. Яшь гомер, яшьлегем үтмәше, ялкынга син ташлап китмәше. Йөрәкне яралап гомергә телгәләп әрнетеп үтмәше. Яшь гомер үтмәше, син ташлап китмәше.
ömür yaşligim ütmeşi Yalqınığa sin taşlap gitmeşi Yürekni yaralap ömürge Dilgelep her nettim ütmeşi Yürekni yaralap ömürge Dilgelep her nettim ütmeşi Dilgelep her nettim ütmeşi Hayırlı iş istenmesiz hürmetli dostlar. Hayırlı işler barşağınızda.